Бу уңган балта остасының бизәкләп ясалган мәчет манаралары, шелтәрләп эшләнгән тәрәзә йөзлекләре, ишекләре, баскыч култыксалары нурлатыларга гына түгел, район халкына да таныш. Ул йортын үз куллары белән җәннәт почмагына әверелдерелгән. Алтын куллы Фатих ага Фәсхетдинов турында хәбәрчеләребез әзерләгән алдагы материалда. Фәсхетдиновлар ие бизәкләп эшләнгән балконы белән ерактан аерылып тора. Йортны озак төзетем ди Фатих ага. Май шүлмәге тышыннан билгеле дигән мәкаль нәкъ менә Фәсхетдиновлар гаиләсе кебекләр турында әйтеләдер мөгаен. Ишек алдына аяк баскачтан соң ук биредә уңган булган эшчән гаилә яшәгәнлегенә инанасың. Һәр корылманы оста үзе төзегән. Фатих аганың остаханәсе үзенә күрә бер дөнья. Тәртип яратучы хуҗаның биредә һәр эш коралы ипле итеп төзеп куелган. Тактадан төрле эшләнмәләр ясаса да, идәндә пышкы чүбе күрмәссең. Бу инде останың төгәллеге уңганлыгы турында сөйли. Бу үземнең шөгыль инде менә пенсиягә чыккач, нәрсә булса да эшләргә кирәк бит инде. Инде эшкә йөрмәгәч, нәрсә булса ясарга кирәк, заниматься. Ул үзеңә дә спокойствие бирә инде. Ял була икенчедән. Кені буе эшсез утырсаң, бигрәк уңай бит. Тарафарик кисәсең дә, белән соң кисем инде, анда 2 кат. Алдан кызылы куйла, аннары куйла. Үй эшенә кергәч, кул эшләнмәләренә карап күңелдә соклану уяна. Кабатланмас бизәкләр төшереп ясалган йорт җиһазлары, баскыч култыксалары останың күңел һәм кул җылысы белән эшләнгән. Барысын да үз куллары белән ясады ди Чәчәк апа. Хуҗабикәнең тормыш иптәшенең хезмәте белән горурлануы сизелеп тора. Чәчәк ханым үзе дә аш-суга бик уста. Фатих аганың булышчысы да, киңәшчесе дә ул. Сүздә юк, бер фикердә булып, кулга-кул тотынып эшләгәнгә һәр кем сокланырлык гүзәллек тудырылган биредә. Бертеннесе аның үз куллары белән эшләнгән. Бертеннесе, бер нәрсәсе дә кешенеке түгел. Барсында үз эшләде, үз куллары белән. Умарта да карый, бөтенсен элгәре ул эшсез тора алмый, 1 минут та тора алмый ул. Берсен менә бер көндә ясап бетереп була. Бер көнлек эш. Монда фәкать кул хезмәте, бер нинди механизм кулланып булмый дияре, инде кенә шлифа итәргә була. Калган фәкать кул хезмәте. Фәсхетдиновлар өлкән яшьтә булсалар да бик матур дөнья көтәләр. Төрле җиләк-җимеш, яшелчә үстерәләр, гөлләре күз сөендереп утыра, умарта тоталар. Мул табынны туган йорттан балалар, оныклар сукмага өзелми. Фатих аганың исә күңелендә агачтан ясыйсы эшләнмәләр шактый әле. Матурлык ярата һәм аны үз куллары белән тудыра белә торган кеше ул.